Бүтән йөргәне, бүтән йөргәне. Не, дальше син аны теге җырчыларда гына әзрәк, мин үзенчә. Тыңлагыз, урындагы радио сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сезне Түбән Каршы авыл биләмәсе һәвәскәрләр көче белән төшерелгән, ягъни мәсәлән, сәхнәгә куелган Агитбригада дип аталган төсле, тере, шаян әмма уйландыра торган кинофильмга чакырабыз. Башлана беренче апрель көнне кичке сәгать җидедә. Килми калмагыз. Иптәш председатель, шаяртабызмыни? Ни в коем случае, иптәш агитатор! Моннан да чынрак киноның булуы мөмкин түгел! Намус белән эшләп үскән егет, Даннар алды иген кырында. Күкрәгендә балкый алтын йолдыз, Җыр җырлаек батыр турында. Яңрасын даны ерак китсен, Ялан улы батыр егетнең. Яңрасын даны ерак китсен, Ялан улы батыр егетнең. Яңрасын даны ерак китсен, Ялан улы Сөйләгәндә, еллар аша гасырларны ярып, яңгырый шундый көй бүген дә. Авыл көе, димәк, авылныкы, гүя ул җир астыннан ургып чыккан чишмә шикелле. Авыл көе, ата-бабам көе, күңелләрдән кергән күңелгә, җир теле һәм җир акылы белән йөрәк моңнарына үрелгән. Авыл көе, мине үстергән көй, шундый моңлы газиз төбәгем, гомеремнең бар булмышын шушы гади көйдә көйләдем. Тиз яратылмаган бит хәтта кул бармаклары. Тугры җанны ныграк сыный дөньяның газаплары. Игелекләр юлдаш булсын, гомерләр бик тиз үтә. Юлың туры, күңелең ак, булуларга ни җитә? Ямен җибәрмик тормышның юк-барга да көенеп. Ходай биргән гомерләргә яшик әле сөенеп. Игелекләр юлдаш булсын, гомерләр бик тиз үтә. Юлың туры, күңелең ак, булуларга ни җитә? Игелекләр юлдаш булсын, гомерләр бик тиз үтә. Юлың туры, күңелең ак, булуларга ни җитә? Юлың туры, күңелең ак, булуларга ни җитә? Булуларга ни җитә? Сәхнәдә бала чагыннан алып бүгенгәчә аерылмас дусты Саратовский гармуны белән Носшар авылыннан 79 яшьлек Габдрауф Зекеров. Так, сез кем агитатор? Агитатор нәрсәгә Казанышлар, уңышлар белән атырга тиеш. Ә сез җиләк турында уйлыйсыз. Калинин колхозы районда алдынгыларның берсе. Горурлансыннар! Есть горурлансыннар! Калинин исемендәге колхозның 4999 гектар җире бар. Шуларның 4267 гектары авыл хуҗалыгы файдасында кулланыла. 81% печәнлек, 627 гектары көтүлекләр. Басымлыктан Дүрт савым товар фермасында 1598 баш эре мөгезле терлек, дуңгыз фермасында 627 баш дуңгыз, ә өч конюшняда 160 баш ат бар. Хуҗалыкта җитештерү ничек тора? 8815 центнер сөт, 1815 центнер ит, 37623 центнер иген. Уртача уңыш ничә була инде гектарыннан? 17,91. Чөгендер. 20 гектардан 4820 центнер. Молодец. Кукуруз. Гектарыннан 230 центнер. Да, молодец. Ә кирзавод турында ятладыңмы? Так точно, иптәш председатель. Кирпеч заводы, тегермән, яшелчә бакчасы, яшьләр өчен торак төзелеше, пилорама, бөтен саннар башта, иптәш председатель. Молодец. Шәһәрдәгечә яшибез бит. Горурланырга урыныбыз бар. Ә хәзер марш лагерьга. Иптәш председатель, бер сорау бар иде. Әйе. Менә сез комбайнерларга, әгәр дә бүген 105 гектарны эшләп бетерсәләр, бер пачка индийский чәй обещать иткәнсез икән. Шуннан? Ә ярдәмчеләренә сигарет. Шуннан? Иптәш председатель, бер генә пачка артмас микән миңа да шушы сигарет? Арта башладыңмыни инде? Юк, иптәш председатель, үземә түгел, иремә. Юк. Иптәш Сиңа каралмаган. Иптәш председатель, бар комбайнерлар арасында укучылар да бар бит. Шулар исәбенә бер генә пачка сигарет. Укучыларга сигарет, ул сигаретларны мин укучыларга аларның әтиләренә бирәчәкмен. Ярар, тамагыңны төшермә. Икенче елга Сабантуйда мактап-мактап мин сезгә французский яулык бирәмен. Эй, иптәш председатель, французский яулык дигәнегез менә шул инде ул сезнең? Шулай өчен мине гаепләмә инде. Ана французларны гаеплә. Шундый яулык чыгарырга мин гаепле түгел. Ә хәзер марш лагерьга. Есть лагерьга! Так, мин китте ди. Җиләккә барасы булмагыз. Нинди җиләк ди инде ул, нинди җиләк? Кызу эш вакытында. Ул җиләкне без җыймый кем җыярга тиеш соң? А ну-ка, иптәш агитатор, марш җиләккә! Звентись костра! Яклап, яклап Калырга җиңел түгел Янсын мәхәббәт учагы Янсын бер үк сүнмәсен Сөюегез чәчәк атсын Беркайчан сүрелмәсен Янсын мәхәббәт учагы Янсын бер үк сүнмәсен Сөюегез чәчәк атсын Беркайчан сүрелмәсен. Парлы булу гына җитми, арада сөю булсын. Парлар шул сөю өчен гел дә ут йотып торсын. Янсын мәхәббәт учагы, янсын бер үк сүнмәсен. Сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Янсын мәхәббәт учагы, янсын бер үк сүнмәсен. Сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Ялгыз атлар табышсыннар, гашыйклар кавышсыннар, яратканнар мәңгелеккә тугры булып калсыннар. Янсын мәхәббәт учагы, янсын бер үк сүнмәсен. Сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Янсын мәхәббәт учагы, янсын бер үк сүнмәсен. Сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен. Янсын мәхәббәт учагы, янсын бер үк сүнмәсен. Сөюегез чәчәк атсын, беркайчан сүрелмәсен, беркайчан сүрелмәсен. Минем акчаласым кеше бар ул. Әни папага биргән инде. Әллә синеке бармы карап торасың? Бирмисеңме? Юк менә, ярар инде әни папага биргән мин. 30 мең бурычка ул бит конкретный кеше, берәүгә алган, бирмәсә төшәмме? Әни папа, әни папа. Чыгып тора, керәле, чыгып тора, керәле. Эй, нихәлләрсең, күршекәем? Нәрсә кычкырып йөрисең анда? Эй, кычкырмассың менә. Менә шу дусларымнан, күршеләремнән көнләшеп чебеш алган булганым, карар кеше кебек. Шуларны менә карыйм дип йорттан керелгәнем юк. Ашый алганым юк, менә ябыгып беттем хәзер. Чүпләремне утап бетердем, бөтен бакча чүпләре калмады. Имеш тә перчатка кисәң, кул пычранмый диләр. Караң әле пычранмас сиңа. Кара син перчатканың башлары мондый кимиләр, медицинский аптектан алырга кирәк ие. Перчатка булгач мин барыбер дә кигән идем инде ул чаклы башым эшләгән мин синең белән дә басып тормас идем. Минем Я ул резина перчатканы кисәм, беләсеңме, мин бөтен үзем утыртканнарны утап бетерәм. Ой, малай. Менә шул чебешләрне әйтим әле. Шул чебешләрне чирәмгә чыгарам ашасыннар әле. Яннарына гына утырыйм әле димен, әллә утырып бетәм, әллә йоклыйм да китәм. Эй, яратам инде шул йокларга, яратам. Торуыма ни чебеш юк. Менә 3 көнгә хәзер 6 чебеш юк, алуыма 4 көн көн бит әле. Не утырып йоклагач, карга алып киткәндер инде. Юк, юк, безнең тирәдән карга очканы да юк, алар миннән курка, мин бит йортта утырып торам. Менә шул чебешләрне, менә әйтим әле, мин аларның кемдә икәнен беләм ул, беләм. Не кемдә дип уйлыйсың инде? Кемдә булсын, ана шул бакча артта күршедә инде. Аңардагы чебешләр менә куа куарлык муеннан узып та китә. Аның тавыкларын әйтим әле күршедә. Инде әйт инде булмаса. Менә туң җир, кар эреп бетәр бетмәс ана шул туң җиргә теге куак астына. Йомыркаларын салалар да утыралар шунда. Ә без инде матур иттереп, биек иттереп ояны ясыйбыз. Күкәй туңмасын дип. Шунда тезәбез күкәйне, тавыкны мендереп утыртабыз, әпиен суын куябыз. Утыра инде Капкаралева. Күкеш бер чебеш тә чыгармый. Ә теге күршенең ана шул туң җиргә утырган тавыклары берсе унны, берсе 15, 20-не йөрткән. Киләләр малай минем бакчага. Печәнлеккә. Тозлы су сыеп куйгансың менә шунда. Бөтенесе шунда. Анда нинди генә юк. Карасы, агы, сорысы, әллә нинди төсләре бар күрсәң менә. Аларда каз гына түгел, тавык та бар менә. Аңардагы тавык. Эй, туганкаем, менә хәлләрем бетте инде шулар янына. Аларның әрсезлеген әйт әле. Мин шулар янына бара башласам, менә выш итә генә калалар. Ой, ахирәткәем, әллә мәгърәп быжлаттым инде. Эй, юк! Әйләнмәгән котымны алма әле, менә алды, алды, арты, артта. Котымны алып торам, баш әйләнсә, сорап та алмас. Теге суярга яткан тавыкныкы кебек леп-леп итә тел башлады йөрәгем дә. Ничә чебеш алган инсың? Эй, бигрәк күп алган идем. Ун штук ие менә. Хәзер дүртесе генә калды. Менә кертеп бир дә дүртесен, өйгә генә кереп ятып йокларсың. Күкеш, күкеш бирде ди менә аңа тагын өстәп дүрт чебеш. Теге арыш капчыгының авызын тотып торсын, яме? Аның бит чебешләре беләсеңме, суыкка калса, бөтенесе дә туңып үлеп бетәләр. Хәзер шуңа биреп чебеш туңдырасым бар иде. Эй, аның ниләрен, тавыкларын күргән идем. Берсенең дә тырнаклары булмаган, бөтенесе туңып төшеп беткән, бар да таякка калган. Ахирәткәем, син бит мине бер генә минутка дәшкән идең, лыбырдыйсың да лыбырдыйсың. Минеке бигрәк ашыгыч, чебешләрем яланда калды. Сөйлә тиз генә, тиз бул, тиз бул, тиз бул. Әни папа, акча кирәк булды. Ә мин нишләргә тиеш инде? Ә, бурычка алган идем бит әле теге 30 мең. Кайчан бирәм дип алдым әле мин аны? Бер айдан бирәм дип алган идең дә бит. Ә ничә көне бар әле? 15 көн. Әгәр дә мәгәр мине болай йончып, борчып йөрисең икән, списоктан сызам да ташлыйм. Күрерсең, утыз. Туктале, әни папа. Әле Ана, минем үземнең акча бар, өйдә яшереп куям. Шунысына тотынам. Бердән булса сиңа әйтеп бирәм диделәр, кемдер, әйме? Эй, генә кеше әле. Акча кирәк дигән. Акча кемгә кирәкми инде? Сиңа да кирәк, моңа да кирәк. Менә минем нервыда уйнарга килгән, минем бирмәсне белә бит инде ул. Эй, дускайларым, берсенә дә әйтмәсәгез, бер серемне сезгә чишим әле. Эй, менә бурычка алырга яратам инде, үлеп яратам. Яшь чакта җитмидер ие, балалар үскәндә. Алабыз, бирәбез, шулай үстек инде, үстердек балалар. Э, хәзер җитә, Аллага шөкер, хөкүмәтебез бит. Ай саен үз тоттырып күп иттереп пенсия бирә. Аны бит президентыбызга рәхмәт. Ай ел саен бит әле 200-300 күп иттереп арттырып та китерә бит әле. Менә бурычка алу белән ана шул көнләшү гадәтен ташларга булмыйдыр ничек тә. Мин кешедән хәзер бурычка алам, берсен дә тотынганым юк. Бар да сервантта язып куйган список белән. Кайсы кешегә, кайсы көнне, кайсы сәгатьтә, минуты, секунды белән язылган, әйе. Секундында чигергәнем юк, кертеп бирәм. Менә үзләре дә бирәләр бит. Әллә үзем вакытында биргәнгә микән инде белмим. Менә бүген Закирә карчыкка бирдем, Кәримәгә керттем, Сәлимә, Сабира, да бөтенесе списокта тора. Әй, син кая йөгерәсең? Кара әле, акча сервантта дигән берәү йөгерә. Өемә генә төшеп кара, хәзер участковыйга әйтәм. Эй, туганкайлар, менә шул гадәтләрне ташлап булмый шул. Ул сезнең белән лыбырдап утырып бит чебешләремне тоткан, чебешләремне. Эй, ана шулар белән белән очрашырга булсак, көн алып чыгың, ул лыбырдап аңардан аерылып булмый. Яшь гомерене тиге килми диләр. Бер килгәне китми калганыдыр. Без күрәсе шаулы язлар әле. Ямьле җәйләр һаман алдадыр. Безне әле яңа таңнар көтә. Барыр юлга киртә куймаган. Яшик әле, якты дөнья безгә. Дөньяда әле туймаган. Безне әле яңа таңнар көтә. Барыр юлга киртә куймаган. Яшик әле, якты дөнья бездә. Дөньяда әле туймаган. Гомер җәйләребезнең узган кебек, Салкын көзе әле килмәгән. Дус-ишләргә бүләк итәр өчен, Күңел чәчкәләрем шиңмәгән. Безне әле яңа таңнар көтә. Барыр юлга киртә куймаган. Яшик әле, якты дөнья бездә. Дөньяда әле туймаган. булсын. Уйнап көлеп яшик әле, кыска гомер.